Барда булырга тиеш. Хәерле көн, җәмәгать. Мөхтәрәм җәмәгать, бүген без җыелдык Садри Максудиның һәйкәле янында. Садри Максуди һәм Гаяз Исхакыйны искә алу өчен. Садри Максуди һәм Гаяз Исхакый, әлбәттә, милләтебез өчен, халкыбыз өчен бөек шәхесләр, икесе дә бөек лидерлар һәм дә милләтебез өчен гомер буе эшләгәннәр. Гомер буе татар халкының, төрки халыкларның хокукларын яклап килгәннәр һәм дә безгә шактый бай мирас калдырганнар. Әлбәттә, аларны искә алу безнең изге бурычыбыз булып тора. Гаяз Исхакыйның иң якын дусты Истанбулда Садри Максуди булган. Һәм аның хатларыннан күренгәнчә, алар Садри Максуди Гаяз Исхакыйга терәк булып торган. Садри Максуди Гаяз Исхакыйның үлемендә, күмгәндә Истанбулда бик зур чыгыш ясый. Ул шул кадәр күп эшләр эшләде һәм шул кадәр фикерен киң таратты, ул әле татар күңелендә, бигрәк тә яшьләр күңелендә яңадан-яңа буын, буыннан буынга чәчәк атачак, диде. 26 яшендә ул Госдума депутатына әверелә һәм безнең татар мәгарифен яклап 38 тапкыр трибунага атылып чыга. Чагыштыру өчен, безнең бүген Татарстаннан 16 депутат бар Госдумада. Аларның 16-сын җыйсаң да, Гаяз Исхакыйның сыңар кулы да килеп чыкмый. Күләгәсе дә чыкмый. Чөнки аларның берсенең дә чыкканы юк, татар милләтен яклаганы юк. Аларга милләт кирәкми. Садри Максуди һәм башкалар алар белән бәхәсләшә, бәхәсләшә, ниһаять, 18-17 елларда киләләр шундый нәтиҗәгә. Теге Идел Урал штаты хөкүмәт корылганда, оештырылганда, Милли мәҗлес оештырылганда, анда бит кирәк ниндидер рәсми исем милләтнең булырга тиеш. Алар киләләр менә шундый нәтиҗәгә. Татар милләтен алар язалар болай. Төрки татар мусульман милләте дип. Ул нәрсәне күрсәтә? Ул күрсәтә, что все-таки динне алар читкә алып атмыйлар, динне туры кабул итәләр һәм милләт исеменә хәтта дин ниен сүзен кертәләр, мусульман милләте дип. Үзләре исән булмаган бөекләрнең проблемалары артка кала бара. Менә хәзер исәннәр, бөекләр үзләре турында кайгырта ала әле, Исхакый кайгырта алмый. Менә проблема шул һәйкәл куюда, әйбәт. Урамын алыштыру, урам исеме бирергә, ни, чын урам исеме бирергә тиешләр, музеен оештыру. Яуширмәгә бөтен кеше бара алмый. Яуширмәдә дә музей алышынып тора. Анда теге белемлерәк кешеләр китеп барган, алышынып тора. Менә хәзерге вакытта директор анда повар, колхозның элекке повары. Ә нигә фәнни хезмәткәр дигәне минем элекке бухгалтер.